Хайырлы иртә, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Гөлназ Ибрахимова безнең бүгенге чыгарылышта. Эше барның ашы бар. Татарстанда авылга ярдәм итү буенча киң кулачлы программа булдырырга тәкъдим иттеләр. Кадерледән кадерле 7-нче шәһәр хастаханәсенең бала тудыру йортында Гатиннар гаиләсенең 5-нче баласын тантаналы рәвештә иләренә озаттылар. Ияләште бер булып, соңгы араларда ешайып киткән яңгырлар бүген дә дәвам итә. Бүген 1 август аязучан болытлы һава, көн дәвамында яшенле яңгыр, җил көньяк, көнбатыштан уртача тизлектә. Көндез 21-24 градус җылы булыр дип көтелә. Татарстанда контракт буенча хәрби хезмәткәрләргә түләүләр арткан. Түләү 1 700 000 сумга җитә. Бу Владимир Путинның махсус хәрби операция зонасында 1 августан хезмәт итүгә контракт төзүчеләр өчен федераль түләү турындагы яңа указы белән бәйле. Шулай итеп, контрактны төзегәндә Татарстанда бер тапкыр бирелә торган акчалата түләү 1 700 000 сум тәшкил итә. Татарстаннан 1 миллион, оборона министрлыгыннан 400 000 һәм муниципалитетлардан 300 000-гә кадәр. Тулырак мәгълүматны 117 бердәм номеры буенча Батыр үзәгендә алырга мөмкин. Авылларга ярдәм итү буенча киң кулачлы программаны Татарстанда булдырырга тәкъдим итәләр. Әлеге фикер Биектау районында үткән Татарстан Казанышлар Республикасы матбугат туры кысаларында яңгырады. Бирдә тәүлегенә 600 тоннага кадәр сөт кабул итәләр. Биектау районындагы комбинатның җитештерү күләме республика буенча иң зурларының берсе. Сыйфатлы чималны бар тик тәме, төсе, исе, үзлелеге, файдалы антибиотиклар буенча гына сайлап алалар. Шул белән сөт кибет киштәсенә кадәр барып җитә. Икенчесе куерту һәм сусызландыру цехы. Монда яңа җайланмалар ярдәмендә сөттән 50%-ка кадәр концентрат чыгарыла. Башка сүзләр белән әйткәндә, булачак коры сөт. До приобретения этой установки Әлеге җайланманы сатып алганчы без 150 тонна майсыз сөт эшкәрттек. Сатып алганнан соң 350-380 тонна эшкәртәбез. Сөт эшкәртүнең иң мөһим этапларының берсе коры сөт җитештерү. Нәкъ менә шушы киптерү аппаратында эшләнә ул. 30 метр биеклектә тәүлеккә 35 тоннага кадәр коры сөт чыга. Шуннан шимал алга таба, мәсәлән, кондитер әйберләре ясау өчен җибәрелә. Каймакны май цехына җибәрәләр. Цехтагы күп кенә аппаратларның Россиядә тиңнәре юк. Аларны да авылларга ярдәм программасы буенча республика грантына сатып алганнар. Республика является бесспорным на сегодняшний день лидером по производству молока. Хәзерге көндә республика сөт җитештерү буенча бәхәссез лидер. Россиядә беренче урында тора. Барлык сөтнең 6% бездә җитештерелә. Киләчәктә авылга ярдәм итү максатларында куйдылар. Масштабы строительства жилья можно было бы потихоньку перемещать в сторону сельской местности. Торак төзелеше масштабларын акрынлап авыл җирлеге ягына күчерергә мөмкин булыр иде. Бездә торакның 90% шәһәрләрдә һәм шәһәр тирәсендәге бистәләрдә төзелә. Бу авыл җирлегеннән кеше ресурсларын ахыргача суыра. Бу безнең республика дәрәҗәсендә хәл ителә торган бурыч. Бүген һәр 4нче татарстанлы авылда яши. Моны саклау республиканың өстенлеге. Миңназим Сәфәров, Диана Дасаева, Фәрит Җәләли, Татарстан яңалыклары, Биектау районы. Теманы авыл сулышы сәхифәсе белән дәвам итәбез. Биредә авыл хезмәтчәннәре, алар җитештергән продукция гомумән республикабызны азык-төлек белән тәэмин итүчеләр турында сөйләрбез. Бу атна яңгырлы булса да, узган атнада һава торышы кыр эшләренә комачауламады диярлек. Буа районында көзге бодай, борчак, арпа җыю эшләре бара. Янбулат авыл хуҗалыгы җитештерү кооперативының Теңкәш бүлекчәсендә игенчеләр көзге бодай суктыру белән мәшгуль. Теңкәш бүлекчәсенең уҗым бодае басуы комбайннар гөрелтесенә күмелгән. Кыр караплары бункерлардан бөртеклеләрне озатып кына тора. Аларның берсен механизатор Дмитрий Тайгин иярләгән. Чык кибү белән эшкә керешәбез. Кичке тугызларсыз туктамыйбыз ди ул. На 175 гектар поле. 75 гектарлы кырда эшлибез, 1 гектардан уңыш 37 центнерлар тирәсе чыга.
Ямбулат хуҗалыгында күзге бодай басулары мәйданы 450 гектардан артып китә. Июнь яңгырлары булышкан. Уртача уңыш 30 центнердан артык чыга. Моннан тыш Ямбулат игенчеләре алдында башка культураларны да югалтуларсыз җыеп алу бурычы тора. У нас озимая пшеница на площади 450 гектаров. Уҗым культуралары 430 гектар, шул кадәр үк диярлек арпа, язгы бодай 70 гектардан күбрәк мәйданда игелде. Сүз уңайыннан район буенча тулайым алганда барлыгы иген культуралары 56 000 гектар мәйданны били. Шуның 9 000-нан артык гектарында ашлык җыеп алынган инде. 27 000 тоннадан күбрәк бертик суктырылган. Уртача уңыш 30 центнерга якын. Йодрык кадәрле йомры бәрәңге. Буа районының Аксу авылында инде бәрәңге алырга да керешкәннәр. Илсур Юсупов фермер хуҗалыгында икенче игмәк уңышын җыярга керештеләр. Иртә һәм уртача өлгерә торган әлеге сортларны май башында утырткан булган. Әле быел азрак соңардык та ди хуҗалар. Трактор җир өстенә чыгарган бәрәңгеләрне тиз арада җыеп алырга булышучылар көндәлек туплана. Укучылардан, студентлардан, туганнардан. Бүген алар 17. Май-июнь салкыннары тимичә калмаган билгеле. Аның каравы яңгырлар булып, ясалма сугарырга туры килмәгән. Уңышны урнаштыру мәсьәләсе дә хәл ителгән. Моннан тыш Юсуповларның бәрәңгесе балалар бакчаларына да озатыла. Уңышны күпләп сакларга калдыруны планлаштырмыйлар. Сүз уңайыннан алар биләмәсендә әле кишер һәм чигендер басулары да бар. Һава шартлары гына уңышны җыеп алырга мөмкинлек бирсен иде диялар. Агроактив хуҗалыгында 40 көне үтте. Биредә республиканың төрле районнарыннан килгән 50-гә якын авыл хуҗалыгы белгечләре катнашты. Алар үсемлекләрне корткычлардан саклаучы препаратлар һәм орлыклар җитештерүче оешманың эш тәҗрибәсен өйрәнде. Агроактив замана белән бергә атлаучы яңалыкка омтылучы хуҗалык. Биредә мул уңыш җыеп алуның серләрен яхшы белеп, заманча технологияларга таянып эшлиләр. Әлеге максатта хуҗалыкта 22 гектарда тәҗрибә мәйданчыгы да оештырылган. Биредә үсемлекләрне корткычлардан саклаучы төрле технологияларга таянып, төрле культуралар чәчелгән. Бу площадкада чәчелгән арпа, көзге бодай, язгы бодай, соя, көнбагыш, biraz кукурузлары бар. И алар монда чәчелгән төрле технологиялар белән. Төп сәбәбе бу площадканың ничек төрле технология, ничек уңышка бәйле. Биредә республиканың төрле районнарыннан килгән 50-гә якын авыл хуҗалыгы белгечләре катнашты. Алар арасында Тәтеш, Балык бистәсе, Ширмешән районнарыннан килүчеләр бар. Бу уже безнең 3нче ел бара. Монда аларның үзенчә севооборот, үзенчә алар эшкәртәләр, чәчәләр. Безнең хуҗалык өчен бу дәрәҗә, чөнки бөтен республикадан кешеләр килә, карый. Татарстанда умартачылыкны үстерү буенча программа проекты әзерләнә. Программаның төп максаты республика халкын сыйфатлы умартачылык продуктлары белән тәэмин итү. Кортларның сакланышын һәм аларның санын арттырырга кирәк. Умартачылык продуктлары җитештерү күләмен арттыру зарур. Бал кортлары авырулары буенча профилактик һәм ветеринар-санитар чаралар үткәрү дә мөһим. Корт үрчетү белән шөгыльләнә торган хуҗалыкларны исәпкә алу һәм паспортлаштыруны да җайга салу ниятләнә. Бурычлар арасында пестицид һәм агулы химикатлар куллану нәтиҗәсендә бал кортларының үлүенә юл куймау буенча профилактик чаралар, баллы культураның мәйданнарын арттыру. Әлегә авыл сулышына бәйле яңалыклар шулар иде. Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы Татарстан Республикасы агросәнәгать комплексы ветераннары советы президиумы белән берлектә күчмә утырыш оештырды. Шора кунакларын Татарстан Республикасы Питрәч муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Рәис Сөләйманов сәламләде. Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары Гөлүс Баязитов беренче ярты еллык эш йомгаклары буенча Татарстан Республикасының кошчылык тармагын үстерү торышы турындагы мәгълүмат белән таныштырды. Татарстан агросәнәгать комплексы ветераннары советы рәисе Марс Алиев тәбрикләп, ветераннарны һәм тармак алдынгыларын бүләкләде. Кошчылык тармагында зак еллар инде развивается дип әйтергә кирәк. Ал инде Казан шәһәрен ашата торган район дип әйтергә кирәк. Бөтен Татарстан буенча бөтен ветераннарыбыз җыела һәр елны. Кошчылык тармагында эшләгән бөтен авыр хуҗалыклары да алар киләләр, җыелышалар, бергәләп шулай яшәп киләбез.
7-нче шәһәр хастаханәсенең бала тудыру йортында Гатиннар гаиләсенең 5-нче баласын тантаналы рәвештә өйләренә озаттылар. 4 малайдан соң туган бердән-бер кыз балага Латифә дип исем кушканнар. Гаиләне Казанның ЗАГС вәкилләре дә котлады. Гатин Булат Рамил улы. Хезмәт юлын Татарстан Республикасы экология һәм табигый байлыклар министрлыгында 2013 елдан 2022 елга кадәр башкарма комитетның төрле структураларында дәвам итә. Хәзер Казан шәһәрендә күчемсез милек агенты булып эшли. Күп балалы әни Гатина Аида Рәшит кызы ул инде күп еллар хуҗабикә, балалар тәрбияләү белән шөгыльләнә. Алар белән чит телләрне, төрек, гарәп телләрен өйрәнә. Хөрмәтле телевизор караучылар, берничә минуттан эфирыбызны дәвам итәрбез, бездән аерылмагыз. Эфирда яңалыклар программасы чыгарылышыбызны актуаль әңгәмә сәхифәсе белән дәвам итәбез. Бүгенге көндә блогер сүзе көндәлек кулланылышта. Алар нәрсә белән мәшгуль, нинди чараларда катнаша? Икенче тапкыр оештырылган блогерлар җыенына катнашучылар кайлардан килгән? Бу хакта журналист, шагыйрә, иҗтимагый чаралар оештыручы Ләйсән Солтанова сөйләр. Әңгәмәне Алия Галиуллина алып бара. Исәнмесез, Ләйсән? Исәнмесез, хәерле көннәр. Менә инде икенче тапкыр блогерлар җыены оештырылды. Сөйләп китегез әле, бу елны нинди яңалыклар булды? Бу безнең икенче бөтен дөнья милли блогерлар җыены иде. Һәм монда узган елдагыча татар телендә генә үз блогын алып баручы блогерлар килделәр. Һәм инде бу ел бөтен дөньядан иде. Әйтик, Алманиядән, Төркиядән, Испаниядән бар иде үзенең блогын татар телендә алып баручылар. Һәм ул бу ел тагын да зуррак масштабта үтте. 25 блогер килде. Аларның барлыгы кушып санаганда инде язылучылар саны 1 миллион да 120 мең дип чыгардык без. Безнең очрашу Татмедиа бинасында башланып китте. Без анда журналистлар белән очраштык һәм бик кызыклы сорауларга җавап эзләдек. Журналистлар һәм блогерлар алар дуслармы, көндәшләрме, бергә эшләп буламы, юкмы, менә шундый сорауларга бергә әңгәмә кырдык инде. Аннары безнең төшке аш иде һәм 3нче пункт итеп без Кәрим Тинчурин театрына бардык, аның белән таныштык. Оркестр безгә чыгыш әзерләгән иде. Үзенчәлекле тарихи вакыйгалар, тарихи истәлекле шундый күренешләрне безгә сөйләделәр һәм блогерлар бик шатланып, бер-берсе белән тагын да якынрак дуслашып, алга таба хезмәттәшлек турында сөйләшеп, милли проектларны да бергәләп күтәрергә сүз куешып кайтып киттеләр. Менә сез әйттегез, журналистлар белән блогерлар арасында мөнәсәбәт нинди, алар дуслармы, әллә инде төрле сораулар туамы дибейме, көндәшләрме? Нәтиҗәдә нинди нәтиҗәгә килдегез ахырында? Безнең әңгәмә бик кызык булды. Без инде блогер ул блогер белән журналист арасында тигезлек билгесе куеп буламы икән дип күп кешеләрнең фикерләрен сорадык. Анда бик хөрмәтле журналистлар да килгән иде, баш мөхәррирләр, Татмедианың генераль директоры Шамил Мөхәммәд улы да килгән иде. Һәм шундый төп нәтиҗә дип әйтик, тигезлек билгесе дә куеп булмый. Чөнки журналист ул һөнәр, журналистика ул һөнәр, ә блогер ул һөнәр түгел, әмма ул да шәхси проект һәм бер бизнес шикелле, аерым бер өлкә. Ләкин алар икесе дә бер әйберне эшлиләр, халык белән аралашалар, мәгълүмат белән бүлешәләр. Шуңа күрә безнең инде бердән-бер алга таба атлауның юлы ул бергә хезмәттәшлек, бергә эшләү, ягъни милли проектларны берләштерү, газета, журналлар инде блогерларны чакырып, алар белән әңгәмәләр корып, алардан интервьюлар алып эшләргә, блогерлар исә матбугатка, мәгълүмат чараларына реклама ясарга, үзләре турында аудитория белән алар турында аудиторияга сөйләргә сүз бирделәр. Алга таба бер-берсен тулыландырып яшәү дигән нәтиҗәсенә килдегез инде сез. Үзегез турында да сөйләп китегез әле, Ләйсән. Менә сез инде икенче тапкыр шушындый җыенны оештырам дисез, башка очрашулар, төрле темаларга очрашулар, шуларны сөйләп китегез әле. Мин үзем Анталиядә яшим. Күп еллар башта инде Казанда яшәдем, журналист һөнәрен үзләштердем һәм ул өлкәдә бераз эшләдем дип әйтик. Һәм менә соңгы елларда милли җыеннар оештырам. Беренчесе аның милли мөхаҗирләр
татар мухаҗирләре җыены. Без быел шулай ук икенче тапкыр җыелдык. Анда бөтен дөньядан татар активистлары җыела, ягъни һәрбер төбәктә үзенең чараларын оештыручылар, актив татарлар инде. Тагын безнең быел бер милли җыен булды, ул да булса милли пикник. Анда көтмәгәндә 100дән артык кеше килде. Ул безнең шулай теге 3 көн эчендә оештырылган әйбер иде. Татар әниләре һәм балалары килде. Һәм анда шундый милли ризыклар белән бик матур өстәл әзерләнде. Менә өченчесе инде милли блогерлар җыены. Әмнә милли блогерлар җыенын әзерләгәндә нинди юнәлешләргә сез йогынты ясадыгыз? Менә сезнең бит очрашулар булган журналистлар белән, аннан соң театрга да баргансыз. Бу инде блогерларны башка яктан да ачу максатыннанмы, әллә инде менә нинди дә булса сораулар, туган сорауларны хәл итү идеме? Беләсезме, бу проектның да төп максаты ул милли проектларга ярдәм дип әйтгәндәйме, милли блогерларны күбрәк үстерү, милли проектларны күбрәк үстерү һәм мин аларның үсешен, алга таба киләчәген, мәсәлән, бары тик бердәмлектә һәм бергә эшләүдә күрәм. Әмма алар үзләре менә ничектер үз дөньяларында кайныйлар. Без инде бу блогерлар белән очрашуны бер 3-4 ел элек уйлана башлаган иде. Мин карыйм, алар һәрберсе үз өендә, теге үз җирендә генә, шулай ук матбугатта, шулай ук анда милли проектлар, театрлар һәм башка милли оешмалар, һәрберсе аерым һәм алар ничек тә теге очраша, кисешә алмыйлар. Мин уйладым, мин әйтәм, менә бу милли блогерлар җыены бар икән, алар бергә җыелалар икән, бәлки аларны әкренләп шулай таныштырырга, дуслаштырырга һәм хезмәттәшлек турында килешергә дип. Һәм бу уңышлы гына килеп чыкты. Күрүемчә, ике якта бергә хезмәттәшлеккә әзер. Һәм алар шундый ачык чырай белән теге кылачларын җәеп дигәндәме каршы алдылар һәм шундый оештыру эшендә дә ярдәм иттеләр. Уңышлы килеп чыкты. Шулай гына дәвам итсен дип телим. Әйе, алга таба менә киләсе елларга оештырырга планлаштырасызмы? Әйе, без җыенны җәй саен инде елга бер оештырырга дип уйлыйбыз. Безнең әле тагын чит илләрдә дә менә бу җыеннарны бәлки кайберсен үткәрергә дигән фикер бар иде. Ансы ничек килеп чыгыр? Ярый, ләйсән алга таба да сезгә алайса уңышлар теләп калабыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт чакыруыгыз өчен. Яңалыклар чыгарылышын дөресләү дәресләре белән дәвам итәбез. Ул туган телебезне тагын да камилрәк белергә теләүчеләр өчен әзерләнә. Сәхифәне хезмәттәшем Ания Гыйбадуллина һәм Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясенең Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының лексикография бүлеге мөдире, филология фәннәре кандидаты Ринат Сәфәров алып бара. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Дөресләү дәресләрен башлыйбыз. Бүгенге чыгарылышыбызның темасы басым. Татар телендә ул соңгы җиккә төшә дигән кагыйдә бар, ләкин бу кагыйдәнең искәрмәләре бик күп. Алар турында без даими белгечебез белән сөйләшәбез. Ринат әфәнде, исәнмесез? Исәнмесез. Бүгенге темага әзерләнгәндә игътибар иттем инде. Ике җөмләнең берсендә басым берничек тә соңгы җиккә төшми. Аңлатып китегез әле. Татар телендә гомуми кагыйдә буенча чыннан да сүзләрдә басым соңгы ижеккә төшә. Бу күбесенчә үзебезнең татар сүзләренә, үз тума сүзләргә, алынма сүзләргә кагыла. Ләкин татар басымы андый гади генә бер әйбер түгел. Ягъни бөтен сүзләрдә дә соңгы ижеккә төшә дигән сүз ул чыннан да һәрбер сүзне күз уңында тотмый. Бигрәк тә татар басымының үзенчәлеге бар. Безнең басым даими түгел. Ул хәрәкәтчән басым дип атала. Ягъни, мәсәлән, исемнәрдә, фигыльләрдә безнең сөйләшкән вакытта басымны соңгы ижеккә төшерсәк, сүзләргә кушымча кушылган саен басымыбыз да соңгы ижеккә күчә бара. Менә шул аның хәрәкәтчәнлеген күрсәтә. Менә басымның соңгы ижеккә төшмәгән очракларын укытучылар, радио, телевидение эшләүчеләргә әлбәттә яхшы белергә кирәк. Ринат әфәнде, минем хәтта беренче сүзем үк исәнмесез дигән сүз. Ул искәрмә булып чыкты бит инде, әйеме? Әйе, бер уйлаганда искәрмә дип әйтергә була. Менә бу да соңгы ижеккә басымны алмый торган сүзләр рәтеннән санала. Ринат әфәнде, иң күп очрый торган сүзләрне ачыклап киттек инде, кагыйдәләргә дә тукталыйк әле. Беренчеләрдән булып мин шә кушымчасын әйтер идем. Бу иң еш куллана торган кушымчаларның берсе, ул басымны алмый, рәвеш ясаган очракта ул басымны алмый һәм үзеннән соң басымны үткәрми. Менә шундый кызык әйбер бар безнең татар телендә. Мәсәлән, татарча, үзбәкчә, кешечә дигәндә
ша кушымчасы басымны алмый һәм үзеннән соң үткәрми. Дайдей кушымчасы да үзенә басымны алмый. Ләкин ша кушымчасыннан аермалы буларак дайдей рәвешләрдә ясый ала, сыйфатларда ясый ала, хәтта дайдей кушымчасы безнең фигыльләргә дә кушыла. Мәсәлән, инҗедей, әзмәвирдей дигәндә ул исемнәргә кушыла. Әйткәндәй, күргәндәй, гаҗәпләнгәндәй дигәндә фигыльләргә дә ялгана. Бу бәлкем безнең билгеле бер интонация белән әйтүгә дә бәйледер әле шулай басым күчеп йөрүе, әйеме? Бу чыннан да интонацияга бәйле һәм күп кенә очракта безнең интонация белән басымны бутау бар. М сорау кушымчасына аерым тукталырга кирәк. Ул бик борынгыдан килгән кушымча һәм ул бер вакытта да басымны үзенә алмый. Без сораган вакытта м-гә басымны төшермибез. Фигыльләрдә юклык кушымчасы да басымны үзенә алмый. Бу ма-мә һәм мы-ми кушымчалары турында сүз бара. Ягъни килми, ашамый дип әйтү бик татарча булмый. Буйрык фигыльләрдә беренче җиккә төшә дип беләм мин. Кагыйдә буенча дөресме ул? Беләсезме, буйрык фигыльләр турында минем рәсми дәреслекләрдәге кагыйдәләр белән бик фикерем уртак түгел. Шуннан да бер һәм ике җикле сүзләрдә алай итәргә була. Утыр дип әйтергә була, ят дигәндә ул булай да инде башка урынга төшә алмый. Ләкин 3, 4 һәм күбрәк иҗекле фигыльләргә килсәк, анда бик кызык картина килеп чыга һәм ул бик сәер һәм ул бик татарча булмый минемчә. Мәсәлән, кабалан дигәндә шулай дип әйтергә тиеш булабыз гомуми кагыйдә буенча. Тагын берничә генә очракка тукталып китәсем килә. Бу хәбәрлек кушымчалары. Хәбәрлек кушымчалары да шулай ук үзләренә басымны алмыйлар. Укытучымын, журналистсың дигәндә без шулай ук соңгы җиккә төшермибез. Һәм тагын бер нуктага гына тукталып китәсем килә. Бу шулай ук фигыльләргә кагылышлы әйбер. Фигыльләрдә зат кушымчалары да үзләренә басымны алмый. Килгәнсең, ашыйлар дигәндә, мәсәлән, без соңгы җиккә төшермибез басымны. Сәхифә безнең азагында берәр нинди канатлы сүзгә аңлатма биреп китәргә сөйләшкән идек сезнең белән. Узган дәрестә ул кирәкле кишерәфрак иде. Бүген нинди сүзгә аңлатма бирәбез? Бүген мин сезгә тикле аякларың белән дигән этикет җөмләсен әзерләп килдем. Ни өчен әзерләдем? Чөнки кайбер матбугат чараларында тикле сүзен төпле сүзенә алмаштыру күзәтелә башлады. Тикле сүзе ул аякка кидерелә торган амулет булган кайчандыр. Соңрак ул амулет үзе юкка чыгып, инде ыштан балакларына шул амулетны хәтерләткән әйберләрне тагып йөри башлаганнар. Ул инде бәлә-казадан саклый, бәхет китерә дип аңлашылган һәм килен төшергәндә дә димәк кайчандыр безнең киленнәр төшкәндә аякларына әнә шул бизәнгечме төке кигән булганнар инде каршы алганда, килен төшергәндә төкеле аякларың белән хуш килдең дигән кебегрәк җөмлә мәгънә салынган. Гәрчә шулай да моның тарихы безгә билгеле, минемчә мондый әйберләрне үзгәртмичә сакларга кирәк. Уңышлы, хәерле дигән сүз инде, әйеме? Уңышлы, хәерле, бәхетле, әйе. Рәхмәт, Ринат әфәнде. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә чыгарылышыбыз тәмам. Без яңалыклар иҗат төркеме саубуллашабыз. Барыгызга да имин һәм уңышлы көннәр телибез. Былбыл кунган моңлы таллар, ак болыттай тузганак, синдә үскән бер балаң мин, җандай газиз туган як. Туган ягым, туган нигез, җырларымда сагышым, туган яклы булулардан аермасын язмышым. Куе томанлы үзәннәр, камыш сарган инешем, яшьлегемдә калыр өчен сиңа кайтып килешем. Бәпкә үләнле болыннар, бала чагым эзләре, безне көтеп талмасыннар, әнкәйләрнең күзләре.